яшьлек нуры якты яна нурлы балкый. Бүгенге егетебез спортчы булу турында хыяллана. Әйе, волейболчы булудан аны җилкә җәрәхәте генә алып кала. Һәм юкка түгел. Ул татар җырын байыта. Музыкага бик матур иттереп биергә өйрәнә. Һәм инде әлбәттә матур үзенең шигъри сүзләре белән һәрбер хатын-кызның да йөрәген яулый. Ләкин шулай да әле өйләнмәгән. Ни өчен? Кәләш табырга уйлыймы? Булар барысы да ачыктан ачык әңгәмәдә. Әйе, ул инде килде, ул инде монда, тиздән башлыйбыз. Серләрен ачармы? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта популяр җырчы, алтын тавыш иясе Айдар Рәкыйпов. Хәерле көн, Айдар. Хәерле көн, исәмсез. Син инде, Айдар, Мәйдан телеканалына бик яхшы таныш. Безнең телеканалның дусты дип тә әйтергә мөмкин. Син инде тамашачы да таныды, яратты. Бүгенге көндә инде син үз юлыңны табып матур гына иҗат итеп киләсең. Әйт әле менә, сер итеп кенә булса да, син бүгенге музыкада үзеңә нинди яңалык эзлисең? Һәм нинди музыка тудырырга тырышасың? Яңалык дигәннән ул теге җырчы кеше бит һәр вакытта да эзләү рәвешендә бит ниндидер булса музыка яклап, җыр яклап, шигырь яклап, ниндидер булса тамашачыларга яңаша теге җырны бүләк итү ягыннан эшлибез бит. Әллә инде һәр вакытта да әйтә алмыйм менә мин бүген көндә шушыны гына эзлим дип, ул бит инде ул процессе дип әйтә, русча әйтмешли, процесста килеп чыга торган нәрсә. Эш барышында дип әйтә. Эш барышында ул һәр вакытта теге бер төрле генә уйлап ул килеп чыкмый. Һәр вакытта да булай уйлап эшләсәң, икенче төрле якка бурып та җибәргә мөмкин. Яхшырак та килеп чыга әле ул. Кай вакытта син уйларча бармый да икенче төрле. Димәк, син инде барбыр да бераз гына башка якка да китәсең планлаштырганнан. Җырга килгәндә гомумән ул бит инде ул сәнгать өлкәсендә мин уйлыйм, ул теге рамкалар булырга тиеш түгел. Шаблонны яратмыйсың? Юк, ул калыптан чыгарга яратасың, әйме? Төрлечә була, чөнки була эстрада җырлары бит инде, була халык җырлары, була ул романслар. Романста инде әлбәттә инде теге ничек язылган, нотага ничек басылган шулай итеп җырларга кирәк. Әлбәттә инде ул син аны берничек тә үзеңә карата үзгәртеп, ничек тә булса икенче төрле җырлап булмый. Эстрадага килгәндә әлбәттә инде булай эшләп карыйсың, тегеләй эшләп карыйсың. Нәтиҗәсе инде халык күрәдер, ишетәдер дип уйлыйм. Теге кеше башкарган җырны әйтәләр, син барбыр инде аның кебек кабатлый алмаячаксың. Күңелең белән җырла, һәм яхшы килеп чыгачак. Кабатлап була инде ул кирәк микән? Чөнки һәрбер җырчы бер-берсен кабатлый башласа, ул әлбәттә ул үсештә булмый һәм бер төрле генә җыр килеп чыгачак. Шул ук мәсәлән Кримәле урманнарга син бик популяр матур иттереп башкарасың аны кайбер чыгышларында. Ул бит инде шулай Илһам ага Шакировның алтын тавышы белән башкарылган хит. Бөтен гасырлар хиты. Менә аны ничек иттереп яңадан тамашачының күңеленә кертергә бу бит яхшы сорау. Кашандыр инде Илһам абый Шакиров халыкка җиткергән, җиткергән. Мин инде әлбәттә аның кебек югары дәрәҗәдә бәлки җырлый да алмасымдыр. Бәлки ул аның җиткергән кебек мин дә бәлки җиткерә алмасымдыр. Әмма дә ләкин мин әйтәсем килә, һәрбер җырчы үзенчә күреп, үзенчә тоеп, инде җиткергә тиештер дип уйлыйм. Һәм дөрес әйттегез, Кримәле урманнарга дигәч инде ул әлбәттә халык җырларын да онытмаска кирәк. Без инде яшь буын дип әйтик инде, тагы да яшьрәк буыннарга калдырырга ниндидер булса мирас булырга тиеш безнең. Чөнки ул калган мирасын ничек тә булса яшьләргә дә җиткергә кирәктер дип уйлыйм. Менә шул күңел белән дигән сүземә син дә кире кайттың, килешәсең минем белән. Тамашачыларыбыз өчен дә шул Кримәле урманнарга җырына бер күңелең белән аз гына өлешен башкарып кит әле. Каршы килмәссең. Кримәле урманнарга кайыннар арасына сөйлим әле серләремне
сандуғаш баласына, сандуғаш баласына, баласына. Ғажайып Айдар, ғажайып. Шыннан да менә көңіліңді салып жырлаған жыр икенче төрле яңгырый ул. Менә сиңа бер танылган цитат укып китим әле. Тормыштан алганы безне яшәтә, ә без тормышка биргәне яшәешебезне иҗат итә. Бу танылган сәясәтче Уинстон Черчилльнең танылган гыйбарәсе. Әйт әле, син бүгенге көндә музыкадан нәрсә аласың һәм алмашка тамашачыларыңа музыкага төреп нәрсә тапшырасың? Һәрбер кешенең тормышында үз юлы, үз карашы була. Мин дә менә музыкага килгәндә, сәнгать өлкәсенә килгәндә, бу минем яшәү рәвешем беренчедән. Мин теге бүген җырчы буласым килә, ничек тә булса әйдәгез, мин сәхнәгә менеп җырлыйм дигән максат белән яшәмим. Кечкенәдән миңа салынган ниндәдер булса, әти-әниләрдән дә әлбәттә ишетеп, теге стержень диләр бит әле бит. Тамыр, әйе, шуңа мин инде уйлыйм, мин бүген көндә дөрес юлдадыр дип уйлыйм. Бу минем яшәү рәвешем. Әлбәттә, мин җырлаганда, җырлар тыңлаганда ниндәдер булса, үземә карата яңалык ачам бит. Үземнең ниндәдер булса, эчтәге музыкаль тормышымда яшим мин һәр вакытта да. Дөньяңда, шәхси дөньяң өчен. Әйе, илһамланып йөрим кайыр вакытны. Шуңа күрә мин шушы рәвештә яшим. Менә тамашачыларга нәрсә җиткерәсең дигән сорау. Әлбәттә инде эчтәге булган хисләрне, Хисләр беренче чиратта, хисләр, әйтәсе сүзләр, ниндәдер булса, икенче төрлерәк бәлки яңгыраган җырлар. Һәр артистка инде иҗатын байыту өчен төрле үзгәрешләр дә кирәк. Син куркасың ул үзгәрешләрдән. Иҗатыңны ничегрәк баетасың һәм ул яңалыкка, үзгәрешкә ирешү өчен нинди көчләр куясың? Юлларын нинди сөйләп кит әле. Мин инде күбрәк чит ил җырларын тыңларга тырышам, чөнки тыңлаганда үзеңә инде булса мелизмнар, тембр ягыннан нәрсәдер ачасың, музыка ягыннан. Сине бит инде халык көчле дуэттан соң белде. Ялгышмасам Гөлнар Шакирова белән, әйеме? Шуннан соң инде сез күпмедер юкка чыгып тордыгыз һәм тамашачы Айдар Рәкыйповны бәлки әле онытып бетермәгәндер, ләкин ул яңарып кайтты. Менә бит үзгәреш. Юк, килешмисеңме? Юк, килешмим. Беренчедән, бу минем фикерем генә. Беренчедән әйтәсем килә, җырчы кеше ул сәхнәгә иҗат юлында яшәгәч, ул һәр вакытта да эшли. Теге бүген килеп китим әле, әйдәгез, мин сезнең концертыгызга чыгыш ясыйм әле. Соңрактан килерим дигән ул дөрес түгел, әлбәттә. Ул минем белән ниндәдер булса, теге бүтән җырчыларда килешергә мөмкин, чөнки эзлибез, иҗат итәбез. Эзләнәбез, әлбәттә. Бәлки үзегез беләсез, ул бит инде күп чыгымнар сорый. Теге җыр гына яздырып, синең җырыңны ул радиога, зәңгәр экраннар аша күрсәтер өчен ниндәдер булса акча кирәк бит. Шуңа инде бәлки ул ягы да булгандыр инде. Менә яңа килеп чыктыгыз дидегез бит инде. Әлбәттә, мин теге елны Министр продюсерлык үзәге белән килешү төзегәч, минем куйган максатларым, җырласы, төшерәсе клипларым төшерә башладык. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Министр продюсерлык үзәгенә, минем тормышыма куйган максатларымны ирешергә алар инде менә бүген көндә ярдәм итә. Зур ярдәм күрсәтә. Әйт әле, менә музыка булмаса, синең өчен бу дөнья ниндирәк булыр иде ул? Бик моңсумы әллә табыр идең үзеңне башка бер даирәдә дип әйтик. Юк, мин генә түгел бит инде ул. Минемчә музыка иштуым буенча инде миңа һәр вакытта да әйтәләр иде. Сугыш вакытында да, теге шатлыклы вакытта да, төрле вакытта да кеше музыка тыңлый. Менә мисал өчен син бит әле ничек әйтик, барып чыкмаган спортчы. Әлбәттә бу үпкәли яңгырамасын, ләкин сине җәрәхәтең бар җилкәдә, ләкин син бик яхшы гына волейболчы була алар идең, белүемчә. Волейбол буенча, йөзү буенча. Әйе, спортчы булсаң, син волейболчы, йөзүче, синең өчен дөнья ниндирәк булыр иде, Айдар? Музыка бит әле яшәтә, илһам бирә кешегә. Мин бу турда уйлаган юк иде. Менә ачыктан ачык әңгәмә иде әле уйлап карыйк, Айдар. Әлбәттә инде үземә куйган максатларга ирешерим. Спорт дигәндә, спорт бит инде ул бик күңелле дөнья, шулай ук. Күңелле дә әйтәсем килә, спорт бит инде ул гадәти дөньяда яшәү рәвешендә дә ул һәр вакытта да куйган максатларыңа ирешергә кирәк. Әлбәттә гел килеп чыкмый бит. Аны яңадан эшләйсең, бүген булмаса иртәгә эшләп карыйсың. Шуңа күрә
тормыш ул үзе бер айрым бер зур шундый аңлайлаш Томлы китап дип әйтелә. Шуңа күрә мин бәлки барыбыр да җырлаган булар идем. Барыбер җырлаган булар. Хәвәскәр булып булса да, үзестән сәнгатьтә дә бу әлбәттә бу бик яхшы. Ә менә сиңа җыр сәнгатендә нәрсә җиңел бирелә дә, нәрсә бик авырдан бирелә Айдар. Теге мин әйтмәс идем, миңа гомумән алганда сәнгатьтә генә түгел, тормышта да ничек тә булса күбрәк эшләргә кирәк. Миңа бер кайчан да бер нәрсә дә җиңел бирелми. Минем абыйларым әйтә инде, Айдар, син бүген 2 аяң белән генә түгел, 4 аяклап шабырга тиеш. Булган теге һәрбер нәрсәгә эләктереп, туплап үзеңә бөтен кирәк информацияны суырып. Җиңелдән дип әйтмәс идем, чөнки мин бит инде укыган кеше дип әйтим. Минем 8 ел уку булды, беренче Уфа сәнгать училищесында, аннары инде Казан мәдәният эшләргә кирәк, әлбәттә, теге иңдә ятып, миңа бүген булай кирәк, иртә кирәк дип булмый. Һәр вакытта иртән торып, нәрсәдер уйларга кирәк, эшләргә кирәк, йөгергә кирәк. Аннары гына бәлки берничә елдан соң нәтиҗәләре күренә башлар. Менә бүгенге көндә хәзер радиодан, телевидениедан без инде җырларны тыңлыйбыз икән, алар шунда ук кулакка ята да кала. Һәм көннәр буе шул кулакта яңгырап йөри әле ул. Бер карасаң, автор башкаручыларның хәзер инде төп максатлары да шул бугай. Кешенең колагына шул 2-3 сүз белән язылган җырны, трекны кертеп калдыру. Менә син бу күренешкә ничек карыйсың һәм синең колагыңа, хәтереңә нинди җырлар сиңеп кала? Мин күбрәк, беләсезме, мин күбрәк классик җырларны тыңлыйм. Минем эчке дөньям икенчерәк, миңа бирелгән тәрбия икенчерәк, тирәнрәк ул. Мин үземне теге эчтән уйлыйм, кайыр вакытны әйтәм, күзгә карыйм да, сиңа бер 60 яшь бардыр инде эчеңдәге яшәгән, уйлаган тормыш әйбет. Мин икенче төрлерәк бәлки карыйм. Миңа булсын ул диапазонлы җыр, әмма дә теге халыкны бит инде ул гел менә шушындый тирән мәгънәле җырлар белән генә җырларга димәгән бит инде ул. Төрле. Миндә булса җиңеллек тә кирәк эстрада. Шуңа күрә бит инде безнең эстрада төрле җырчылар бар, төрле җырлар бар. Ул бер яктан яхшы. Сиңа гомумән бүгенге музыкада нәрсә ошыйсың? Татар музыкасы, дөнья музыкасы, без инде әлбәттә шикләнеп кенә калмыйбыз. Безнең әңгәмәбез бит инде әлбәттә музыка турында, яшәү. Миңа барсы да ошый, чөнки төрле җырлар бар, төрле җырчылар бар. Һәрбер җырчыдан, һәрбер җырдан нәрсәдер алып була, шунысы бар. Ул бит инде ул бер-береңә карап, һәр вакытта да без нәрсәгәдер өйрәнәбез. Бу бик яхшы. Үзеңне камилләштерү ягыннан да ниндәдер булса, куйган максатларыңа ирешергә дә бу бик яхшы тәргеш бирә. Синең бүгенге сәхнәгә сүзең нинди, бурычың нинди? Матур кызларны җәлеп итү, әллә инде гомумән татар халкыңа, үзенең халкыңа бер мөһим сүз әйтүме? Сәхнәгә җырларга чыксаң, мин кызларны җәлеп итәм дип. Бу гомумән бу дөрес нәрсә. Барып чыкмыймы? Җырлагач, сәхнәгә менгәч, сәнгатьне үстерү һәм тагын бер тапкыр әйтәм, бабалардан калган, бабалардан, әбиләрдән дип әйтик, калган җырларны тагы да яшәрәк буынга тапшыру минемчә. Теге сәхнәгә минем акчам бар, әйдәгез, мин бүген түлим дә иртәгә чыгып җырлыйм дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Әлегә инде безнең беренче өлеше тамам. Рәхмәт шундый җылы әңгәмә өчен. Икенче өлеше кыска вакытта рекламадан соң безнең белән калыгыз. Biz инде тәмле шәйләр эчә, үзебезнең шушы кайнар әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә аяк басабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта популяр башкаручы Айдар Рәкыйпов. Айдар, без инде менә беренче өлештә музыка турында сөйләшсәк, әйдә икенче өлештә күпмәдер синең тормышың хакында сөйләшеп китик әле. Без инде әлбәттә кешеләр алар бер-берсенә һәр вакытта да бәйле, яратабыз, сөябез дигәндәй, кемнәндер, нәрсәдәндер башка яши алмыйбыз. Айдар Рәкыйпов бүгенге көндә кемнән яки нәрсәдән башка яши алмый? Яхшы сорау. Яхшы сорау, әлегә кызлар юк.
Әти, яни туганнар, яки бер инде Әлбәттә, байлык, байлык ул һәр кеше үзенчә аңлый байлыкны бит. рухи байлык дип әйтик. Мин бәхетле, чөнки бүгенге көндә минем әти-әнием сау сәламәт. Мин инде гаиләдә бер бала. Бер бала булуыма карамастан, минем янымда һәр вакытта да абыйларым, апаларым бар. Бу бәхет. Бер кашанда мин үземне бер бала итеп хис итмәдем. Чөнки безгә һәр вакытта да кунаклар килә, һәр вакытта да килергә язсын, тагы да шулай итеп аралашырга язсын. Сен гаиләдә бер бала. Әйе, гаиләдә бер бала. Менә ничек кадерле бала. Ул бала күпме булса да кадерле инде. Шулаймы? Бер инде бигрәк тә кадерле була бит. Белмим, мин ансын теге әти-әнидән сорарга кирәк. Әлбәттә инде кадерле. Әлбәттә. Байлык ул сау сәламәт булу, әлбәттә. Чөнки без бит инде шундый кешеләр теге килеп төтергәч кенә, ширләгәч кенә, эх дип, менә кичә бит булай түгел, менә бүген ширләп ятам. Нәрсәдер эшләсе килә, әмма дә ләкин эшләп булмый бит. Мин инде моны үзем аша үткәрдем, чөнки менә кулым җәрәхәтләнгәч, әлбәттә волейболда уйнасы килә, әлбәттә йөзәсе дә килә, булмый, чөнки кул күтәрелмәй бит. Шуңа күрә әлбәттә сау сәламәт булырга кирәк. Дуслар булу. Дуслар күп булмый. Әмма дә ләкин алар булу зур бәхет. Чөнки төрле вакытта шалтыратып яки ярдәм итәргә, яки алар сиңа ярдәм итәргә андый дуслар кирәк. Чөнки бүгенге көндә үзең генә тырмашып яшәү бик авыр. Бергә бердәм булып яшәргә. Бердәм булырга кирәк. Ә менә кеше тормышында төрле хатирәләр бар Айдар. Әлбәттә инде матурлары бар. Күп вакытта инде теге ничек әйтергә, бик искә төшерәсе килмәгәннәр дә бар. Ә синең ниндидер бер хатирәгә ябышып тотынып тора торган гадәтең бармы? Һәм нинди хатирә ул андыйлар булса? Беләсезме, яшәрәк вакытта дип әйтим микән, беренче мәхәббәт әлбәттә теге. Талашкан вакытта бер-береңне теге күрә алмау бит. Һәр бер нәрсәдән ничек тә булса ям табырга кирәк. Менә Казан буйлап йөргәндә искә төшә, якты яклап искә төшә. Менә без шунда йөргән идек дип. Шушы якты хатирәләрең белән яшәсәң, мин уйлыйм, теге яшәргә дә, аралашырга да җиңелрәктер дип. Димәк, син инде беренче мәхәббәт сагындыра һәр вакыт. Шуның хатирәләре белән яшисең. Шулай аңларгамы? Юк инде ул теге ниндәдер булса вакыт кына бит инде ул. Бер аралык инде. Бер ара гына. Ләкин матур мизгел. Юк минем андый теге бүгенге көндә тотынып, менә мин шушыңа тотынып яшим дип. Бу минем уйлавымча бу гомумән дөрес түгел. Чөнки көннәр көннән көн үзгәрә, һава торышы үзгәрә. Үзгәрә, әлбәттә. Кыш, җәй, яз, шуңа күрә һәрбер нәрсәнең үз матурлыгы, үз мизгеле. Шушы матур мизгелдә, матур вакытта яшим. Психологиядә дәлилләнгән факт икән. Һәр кешегә гаепләү, курку һәм үпкәләү сыйфатлары хас. Син бу сыйфатларны ничегрәк җиңеп чыгасың? Үпкәләү дип, гомумән мин үпкәләмим. Гаеп табу алайса. Курку, әлбәттә курку һәр кешедә бар. Гаеп табу түгел. Кешене булай гына син дөрес эшләмәдең, син гаепле диергә ярамый. Ярамый. Әлбәттә нәрсәдер эшләмәсә, куйган һәр кешенең бит инде эше бар. Һәр кеше үз эшен мин уйлыйм 100% эшләргә тиеш дип. Ул вакытта гына эшләмәгән чиракта гына син әйтә аласың. Намус белән диясең килә инде, әйме? Әйе, теге әлбәттә төрле кеше бар. Кайбер кеше бит теге Instagramда бит инде ниндәдер начар сүз язса, бүген минем көнем бүген шәп үтте дип яши. Кешегә начарлык эшләү, ямсыз сүзләр әйтү кемнеңдер өчен бәлки ул ләззәт аладыр шуның белән. Миңа калса, мин алай түгел. Менә сайлау алдында калдың ди. Айдар Рәкыйповка тәкъдим итәләр бик яхшы эш, ләкин яратмаган музыкасы белән бергә атларга. Тәкъдим итәләр бер начар гына эш, начар кремле, ләкин яраткан музыкасы белән бергә атлый. Син бу сайлауда кайсын сайларсың? Мин сайладым. Сайлау синең өчен ничек бирелә? Җиңелдәнме? Беләсезме, эшеңне яратканда һәм чын күңелең белән эшләгәндә син бер вакытта да утырып сайларга мөмкинлек тә булмый. Менә мин үземнең эшемне яратам. Мин бүген үз урынымда дип әйтәсем килә, чөнки минем дипломым бар. Һәм мин шуның белән бәхетле. Дипломлы белгеч булуың белән. Зур бәхеткә ия. Бүген сәхнәдә басып,
жырлауым белән. Әлбәттә, укып беткәндә абыйлар әйтә инде, әйдә нефтяной ягына барасыңмы, яки юридик ягынамы, яки врач ягынамы. Мин бер кашан да уйламадым 11-нче сыйныфны тәмамлаганда кайда барырмын икән дип. Әти-әни белән бер кашан да утырып сөйләшенмәде. Менә улымды 11-нче сыйныфны тәмамлыйсың, кая барасың дип. Ничек тә булса тормыш үзе шушы юлны ярып миңа юлын күрсәтте. Шуңа күрә мин бер кашан да теге сайлап менә җырламасам яки шул хәтлем акча бирсәләр мин җырламас идем дигән бер кашан да уй булмады. Булганда сакламыйбыз, югалткач елыйбыз. Син кешенең кадерен белергә кайчан өйрәндең? Кешене кадерләү, әти-әнingне кадерләү артадыр дип уйлыйм. Авылга кайткан вакытта чәй эчеп утырганда без шулай матур гына кухняда чәй эчәбез бергәләп. Аларның йөзләренә карап, күзләрендә менә ничә аңлатыйм инде, сиңа карата горурлык булсын иде диясем килә. Чөнки һәрбер әнияти ул баланың һәрбер адымына, яхшы адымына шатлана һәм аларны ул ничек тә булса ләззәтләндерә һәм яшәргә көч бирә. Хата кылу. Син хата кылудан ничек сакланасың? Бармы синең хата кылудан саклану юлың? Берәр усулы бармы? Юк. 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 Ничек җиңеп чыгасың алайса хата кылгач? Борчылабыз бит инде, эй барып чыкмады. Эй менә шулай. Синең юлың. Мин әйттем бит, бу тормыш үзе аерым бер спорт кебек. Әлбәттә инде икенче көнне дә шәп карыйсың. Үзеңне камилләштерергә кирәк, үстерергә кирәк. Максат кую кешене дә яшәтә инде ул, миңа калса. Чөнки максатчан кеше булмаса, каршында ниндидер булса, максат куймаса, аның яшәү мәгънәсен мин бер дә күрмәс идем. Ул бит инде хатадан алып ниндидер булса нәтиҗә ясыйсың, шулай бит. Нәрсәгәдер өйрәнәсең. Бу әлбәттә бер яктан дөрес нәрсә. Һәрбер нәрсә дә бит барып чыгарга димәгән. Жырла әле жырла бускай жырлама жырлар түгел. Илләр тыныч туган як мул моңга тартыла күңел. Жырла әле жырла бускай жырла туктама. Тормышларда жырдай булыр тату яшәсәк алда. Тапtırсın yolda baruşlar, Jırşız uңмый ылы yollarda, Dünyalarını yangıratıp, Sağışlardan yuvatıp, Taşkın bolup jırlar ağılar. Dünyalarını yangıratıp, Sağışlardan yuvatıp, Taşkın bolup jırlar ağılar. Jırla eli jırla duskay jırlama jırlar tugel. İller tыныç tuğan yak mol monga tartıla күңел. Жырла әлі жырла дуска жырла туктама. Тормышларда жырдай булар тату яшәсәк алда. Әйдәле тапшыру булгач инде хатын-кызлар турында да сөйләшмичә булдыра алмыйбыз. Шундый сорау сиңа. Син эзләгән хатын-кыз ул ни дәрәҗәдә чын булырга тиеш? Сыйфатлары, күңелеңдәгесе ни дәрәҗәдә ихлас булсын аның? Синең фикерең. Бу минем бик тә яраткан сорау инде. Без аны беләбез. Әлбәттә инде төрле кеше була. Акыллысы да, акылсызы да. Кызлар барсы да акыллы инде әйдә. Әмма юк, алай димәсен. Әмма дә ләкин әйтәләр бит, әти-әнingә карап аларның тәрбия ал диләр бит. Мин килешәм моның белән. Кашандыр әти-әни әйткән сүзләрен үткәреп җибәрәбез бит. Кулак яныннан выжлатып. Бу дөрес түгел. Билгеле. Элегрәк әти-әним сөйләү буенча мәхәббәт, иратлар, хатын-кызлар ничек тә булса шын мәгънәсендә мәхәббәт дигән сүз булган бит. Матур гына ничек бар, шулай кешене яратканнар, уйнаш булмаган,
Хәзер бит инде интернет заманы, күп нәрсәне интернеттан карыйлар да һәм үзләрен шулай итеп хисләнеп Күз аллыйлар. күз алыйлар да һәм шулай яшиләр. Бу минемчә дөрес түгелдер дип уйлыйм. Сафлык булырга тиеш, Сафлык. тәрбия әлбәттә. Тәрбия ул әти-әнигә, тормышка. Алайса да булай эшлибез Айдар. Тапшыру ахырында безнең инде бик матур шибәр кызларда карыйдыр тамашачыларыбыз. Айдар Рәкыйповның хатыны нинди характер, холык сыйфатларына ия булырга тиеш? Шыгырмын әйбит. Берәсен күрермен, гашык булырмын. Аның ничек тотышында теге күпме килограмм ул Эчке дөньясы. эчке дөньясында онытырсың әйбит. Килограммдан бигрәк ие. Күздә менә булырга тиеш. Мәгънәләр, диме, куйы диләр бит күзләренә, тирән куйы. Мәхәббәт, белмим, мин теге әйтеп торам, эчтәге шул дөнья 65 тер инде минем шул. Хат язышыр мин бәлки теге почта аша җибәреп әйбит. Элекке вакытлар кебек. Әйтә алмыйм. Элек кенә ниндәдер булса сурәт бар иде. Ятасың бит инде шулай итеп. Минем хатыным шуңа ашаса ярар иде дип әйбит. Теге мин инде апаны күзә ала идем. Апага әйтә идем. Минем хатын синең кебек булса дип. Ул әйтте миңа бер шәп сүз. Син бит мине белмисең дип, мин нинди хатынды иргә ди. Син мине икенче яклап беләсең. Нинди сүзтеге. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, теге бүген көндә юк минем. Шушындый булырга тиеш, булай булырга тиеш. Шуңа күрә нинди була, шундый була инде. Менә шушы матур нуктада нинди була, шундый була да, без әйдә тапшырыбызны соңгы соравына да күчик. Бүген син бик көтеп тә мин бирмәгән нинди сорау калды. Дөресен әйткәндә, әле шушындый җылы, ниндәдер булса дулкынландыргыч миңа калса инде, минем яклап. Әңгәмәләр күбрәк булсын иде. Рәхмәт Айдар. Шушындый дөрес сораулар, үзенчәлекле сораулар күбрәк булсын иде. Чөнки теге шушындый кызыклы сораулар биргәндә, әлбәттә уйландырта. Хәзер көне уйлап йөрим инде бу ничегрәк җавап кайтарган микән дип, ничегрәк шын мәгънәсендә эшләр идем микән дип. Менә бит. Ул рәхмәт сорауларыгыз өчен беренчедән, икенчедән менә искә алып, ашыктан ашык тапшыруына чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тамашачылар белән якынрак мине икенче яклап ачканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин инде мондый сорауларны көткән идем күптән. Шуңа күрә миңа калса бу аерым бер зур бәхеттер дип уйлыйм. Сезгә әйтәсем килә, киләчәктә дә тагы да шундый четерекле сораулар күбәеп торсын, тамашачыларыгыз һәр вакытта да артып торсын. Үзегезне саклап, матур итеп, дөньяның тәмен тоеп, кулны төшермәй, алга да атларга, тырышырга Ходай һәммәбезгә насыйп итсен. Татарлар әйткәнчә инде һәр вакыт алга, артка борылабыз да алга дип тамамлыйлар. Рәхмәт сиңа да тапшыруыбызга килеп ямьләндергәнең өчен. Рәхмәт. Рәхмәт Айдар. Иҗат уңышлар. Рәхмәт сезгә. I just fade away. I feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel it. away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm I tryna. feel it. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a feel little. it. Your love is fading. I feel. Традицияләргә тугрылык, кунакларга игътибарлы караш, хәләл продуктлар, шәп музыка, Марам рестораны, Көнчыгыш әкияте сезнең өстәлегездә. Ах, шәп тапшыру булды. Чынлап та шәп булды микән? Монысы инде хөрмәтле тамашачы синнән. Бүгенгә без инде саубуллашабыз. Айдар Рәкыйпов үзенең серләрен ачты бит. Әллә инде өйләнергә дә булды. Монысын тиздән белербез. Бүгенгә инде саубуллашыр вакыт. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.